Исәнез кадерле дуслар, бу минем яңа чыгарылыш. Ләкин бу чыгарылыш бик кыска булачак инде, чөнки без Венгриядә булганда коронавирус ныгая башлады. Шуның өчен һәрбер ил үзенчә чит илләргә рейсларны алып ата башлады, чикләрне яба башладылар. Шуның өчен без килеп төшкәч, миңа хат килде, сезнең рейсны отменили дип. Шуның өчен көнең буе үтте, минем шуны юллап йөрдем, шул рейсны. Яңа билет алыргамы, безнең рейс исән калачак, без кайталабызмы? Шуның өчен бик күп төшерә алмадым. Ләкин сезнең өчен әз булса да төшергәләдем. Хәр шуны күрсәтәм. Әйдә киттек. Исәнмесез, кадерле дуслар. Бу минем яңа чыгарылыш. Әйдә киттек. Без бүген Будапештта. Будапешт ул Венгриянең каласы, бик зур шәһәр. Монда 2 миллионга тиклем кеше яши. Һәм тагын нәрсә кызыклары бар. Бу инде бу шәһәр урынында бер авыл булган. Безнең эрага тиклем бу авыл булган. Аннары 2 шәһәр булган, Буда һәм Пешт. Яңадан инде аларны бергәләштереп бер зур шәһәр булды. Менә уртасыннан Дунай бара. Кая? Менә бер ягы бу Пешт ягы, Дунай, аннары бу Буда ягы. Шуның өчен Будапешт булган. Бүген көн бик аяз, кояшлы. 2 ел элек шул ук җирдә без булган идек. Минем дус кыз белән анда кор бар иде. Бу елны инде менә кыш җылы булган, кор юк. Менә без барабыз бер замокка. Бу замок иске замокка охшап тора. Кадәр иске түгел, моны яңадан төзегәннәр. Шундый борынгы стилистикада. Бу хар язып җибәрәм нинди елныкын, әле истә түгел инде. Менә интернеттан карап алдым. Бу 19-нчы гасырның азагында ясалган. Стилистика инде борынгырак заман кебек. Теге вампирский, трансильванский замоклар кебек. Менә монда да самолет очып йөри. Бу безгә килгән авиакомпания Wizz Air, күреп тора менә. Ол төсле. Безнең рейсны отменили менә коронавирус дип. Кар яратмыйм инде буларны. Баштан яратам. Менә минем артымда купальни. Сечение бу теге су астыннан, су астыннан дерсең, җир астыннан чыга торган суда, җылы су, термальный, файдалы бик, тозлы. Шул сулар кертәләр менә монда, бассейннары бар аларның, ванналары бар. Шундый шифалы су инде бу теге шифалан торган җир. Будапештта ул берәү генә купальня түгел, берничә, һәрберсе түләүле, кайсында да көненә 1000, кайсысына 2000. Хакына карап, турманды сары төсле ул. Бүтәнсендә менә акка бояганнар ниядер. Ак бигрәк шундый төссез кебек күренә инде сарыга караганда. Шулай менә купальняга һәр инде без бер көн генә Будапештта шуның өчен купальняга кирип тормаек. Икенче төрле, икенче купальнда мин булганым бар. Миңа бик охшаган ул. Анда бик шундый җылы, рәхәт су. Менә Будапешт Венгрия Европаның иле булса да, акчалары үзенеке, бу теге евро түгел. Бу венгерский форинт дип атала. Менә ул бик ире акча, менә 20 000. 1 евро 300 форинт. Шуның өчен менә үзеңне бай дип хис итәсең инде, теге акча күп булгач. Акча күп, бик тегене ире акча. Менә без теге килгәндә күп биналар кара иде. Хәзер инде бу елга менә 2 ел үтте, жуганнар күбесе оппак. Шундый икенче шәһәргә килгәнсең менә. Бүтән дөнья ак. Теге килгәндә бүтән дөнья кара иде. Карагыз, бер ине жумаганнар, берсен жуганнар. Анысы менә кара. Ул чынлап пешергән аны. Күренеп тора, жуылмаган. Менә күрше ине жуганнар бәт иттереп оппак, монсы кара булган инде. Ашыннан менә ана күренә, кайсы бер җирләре аның ак чинап. Менә беренче караганнан ул кара таштан ясалган кебек.
Azrak mana evet bir qarasang, sizlar ul yuvilmagan ekani. Şay qoraqti tuzan qo'ngan yillab. Shuning uchun qorayib bitgan. Mana mening o'rta bik ulu shirkav. Bigirak ulu endi shunday zo'r bina. Yoki ulda yopiq. Biz koronavirus uchun yopiq deganik, unda konsert bor. Не понос, так золотуха. Shuning uchun shul zo'r shirkavga da kira olmadik endi. Bu Святой Иштван ismli shirkav, u bik ulu, bik burungi. Onun ishida da bik motor. Ko'p endi rasmlarda, fotolarda shunda bo'lgan yo'q, endi ko'rgan yo'q. Tiga kelganda da kirmagan edik. Mana qorag'izning ulu u. Ona bileki kishilar anda yurilar oldinda. Videoda ko'rinmaydi ulug'i ulu. Kelib qorag'iz shuning uchun. Mana bu burungi funikulyar. Ona tushib bora. Bu yoqdagi zamokka mina turgan funikulyar. Har xoqlarini qoraygalinchasimdan. Tak, bir yoqqa mana 1400 forint nisha bilan ekan u. Bizning tankada. Shu bo'lmagan hozir o'tirib turamiz kutib. Bizni jibermaylar. Hali ketdik. Mana ketdik. Mana bu yoq endi bu Budda. Biz mingan yoq mana tigi yoqdan yilg'a tigi yog'idan Ulpesht. Biz mana bu yog'idan keldik. Bu Budayskiy zamok. Bu da bik burungi yer. Ona kimdir anda otlarda da yuri. Qo'ya ko'rinami? Qorang'i ko'rinmay. Mana otda yurilar deganim oldashmadim, shinab yurilar. Bu menda tigi Budayskiy zamokning qoldiqlari jimirlib bitgan. Mana soqlab tutalar. Bolalarga ko'rsatirga deb. Qorag'iz bir nindi motor qay. Unda oppoq o'tira. Tubalari qorag'izning. Mana mening ortimda parlament. Budapeshtning parlamenti, u buyuk burungi bino. Onarga da 100 yildan ortiq. Ham u buyuk motor. Shunday Her shunday zo'r motor bino endi u. Mana bunda quyosh botgan, shunday motor shahar bo'lib ko'rinadi Budapesht. Mana tag'in ko'rsatmadim, bu metro bileti. Metro bileti 300 batish ushib ketdi. Shulay. 300 forint tura eng ushsizi, u endi bir necha ostanovkaga g'ana azroq ko'proq bo'lsa 400-450 kunini butun kunga da olib bo'la proyezdnoy. Bu bizning chiqarilish bek qisqa bo'lar endi. Chunki menim Zaratkada o'tirib bora, ham biz bir kungina Budapeshtda. Shuning uchun ko'p qo'ray olmadik. Qo'raganimni endi ko'rsatam. O'zimiz qo'ya bildik, narsa ko'rdik. Bu mening birinchi topqir tugul Budapeshtda, ikkinchi topqir tog'inda keldim. 2 yil ilk men Budapeshtda bo'lgan edim. Shuning uchun bu shahar qiziq, bek o'zanchalikli ul. Azrak shiganlarga da o'xshaganlar, azrak shuvoshlarga da o'xshaganlar ular. Madyari deb ataylar o'zlarin. Vengriya endi biznesha, Russiada Vengriya bo'ladi, Tatarchada Vengriya bo'lardir endi u. Shulay bek motor kiyinmaganlar ular. Tega Italiyaga o'xshamagan endi bek tega Yevropaga deb endi Moskvaga azroq o'xshagan. Yoki tega Западный Yevropaga bek o'xshamagan endi. Bek motor o'zinchalikli borib qo'ytig'iz, qorag'iz, mana shu viza yurib endi koronavirus bo'lmagan chaqda. Hozir koronavirus deb yopdilar bizning reyslarni. Yangidan qaytarirlar deb hali umidlanaman. Shinab shulay bo'lardir. Alloh birsa. Aliga xayrli kish, xayrli ertami sizning narsanda. Uchrashqanga tiklam.